أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته хөрмәтле безне тыңлаучы мөселман һәм мөслимә кардәшләребез, Раббыбыз Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын һәр барчаларыбызга. Бүген сөйләшәсе килгән актуаль тема әлбәттә инде дөньяда булган вазгыять. Шушы шиир сәбәпле әлбәттә инде күп кешеләр үзләренең туганнарын, якыннарын югалта. Якынны, туганны югалту ачы хәсрәт шул кадәр авыр, шул кадәр инде авырлык күңелгә, гомумән инде хәтта төзәлмәс кебек булган яра сала. Чөнки үзебез өчен кадерле булган әти-әниләр, кадерле булган туганнар, кемдер баласын югалта, кемдер хәләл җефетен, тормыш иптәшен югалта, кемдер күршесен югалта, кемдер инде авылдашын, кемдер инде подъездашын, яки инде танышын, белешләрен югалта. Әлбәттә, шушы хәсрәт үзебезнең башка килмичә, беребез дә аның ачылыгын, аның хәсрәтен аңламыйбыз. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе бар: "Куллу нафсин заиқатул маут". Һәрбер адәм баласы үлем ачысын татыячак. Иртәме, соңмы, бүгенме, иртәгәме, 1 елданмы, 2 елданмы, 10 елданмы, һәрберебез бу дөньядан китә һәм моны дөрес аңларга кирәк. Моны дөрес аяк акыл белән кабул итәргә кирәк. Әлбәттә, безнең күңелдә шундый бер хис яши: кемдер үлә, мин әле үлмим. 2012 ел 21 декабрь дөнья бетә диделәр. Бөтен кеше шәм алды, туз җыйды. Нәрсә өчен? Бөтен кеше үлеп бетсә дә, мин әле исән калам, мин әле яшәячәкмен дигән уй бар иде һәрбер кешедә. Шул ук эффект безнең лотерея билеты белән. Һәрбер кеше лотерея билеты алганда, ул уйламый, миллионлаган кеше җиңә алыр дими. Юк, менә миллионлаган кеше җиңмәгәндә, барбер мин җиңәчәкмен дип уйлый. Адәм баласы шундый итеп корылган. Һәрбер кеше, ул инде безнең күңелдә шулай салынган, шушы дөньяда яшәү, шушы дөньяда инде урнашу, шушында тырнак белән ябышып яшәү. Әлбәттә, бу дөнья мәңгелек түгел. Бу дөньяда без күпме генә байлык җыйсак та, күпме генә йортлар, машиналар булдырсак та, күпме генә кием алсак та, бер көнне аны калдырып китәсе була. Адәм баласы тугач та ничек аны ак биләүгә бириләр, үлгәч тә нәкъ шундый ук ак материалга төрәләр һәм аны җир куенына салалар. Бөтен нәрсә җирдә кала. Без моны әлбәттә аңлыйбыз, без моны таныйбыз. Кеше җирләнә, башка чит кеше, без аны ничектер читләтеп үткәрәбез. Мәйет җирләргә барабыз, зиратларга күрергә туры килә. Кемдер мәзәк сөйләп тора, кемдер кызык сөйләп тора. Бүген башына хәсрәт килгән кеше әлбәттә ул кайгыра, ул борчыла. Үзебезгә, үзебезнең якыннарыбызга килгәч, әлбәттә инде без моны үзебезнең күңелебезгә шул кадәр тирән уеп куябыз, хәтта без аны тиз генә арада күңелдән чыгара алмыйбыз. Соңгы арада безнең шундый бер күңелдә халәт: теге үлеп киткән, бу үлеп киткән, бу үлгән, тегендә бу үлгән, монсы таныш иде, бу белеш иде, әле кичә генә сөйләшеп тордым, кичә генә булай булды. Ничек әлеге халәтне күңелгә кабул итәргә соң, ничек әлеге халәтне күңелдән үткәрергә? Җәмәгать, Аллаһның вәгъдәсе бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә ахыр заман кыямәт көне турында сөйләп калдырган. Кыямәт көне җитәчәк, бөтен кеше бу дөньядан китәчәк, бер кеше дә бу дөньяда калмаячак. Менә шушы кыямәт көне ул инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сахабалары әйтәләр. Безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кыямәт көне турында сөйләгәндә, без иртәгәсе көн җитми икән, бүген кыямәт көне була икән дип уйлый идек дие. Менә моны ничек күңелгә кертергә? Ягъни без бүген соңгы көнебез дип гамәлне кылырга тиеш. Нәрсәләр син эшләдең, нәрсәң синең эшләнмәгән, без үзебезгә көндәлек нәтиҗә ясарга тиеш. Иртә җиттеме, көнгә планнар куй. Нинди изгелекләр мин эшләдем, нинди яхшылыклар мин эшләдем. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның шундый сүзе бар: әгәр дә дөнья бетеп килә икән, кулыңда бер агач бар икән, үсенте мәсәлән, син аны утырт. Менә тегеннән дөнья бетеп килә, син аны утыртып калырга ашык. Әгәр дә дөнья бетә икән, син кулыңда изгелек кыла алырлык мөмкинлегең бар икән, шуны эшләп калырга умтыл һәм ашык дигән әлеге этәргеч безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан. Шуңа да безнең күңелебез һәм безнең яшәешебезнең максатыбыз нәрсәдә булырга тиеш? Шушы дөньяда һәр көн тууга без изгелеккә ашыгырга тиеш. Инде көн азагында без үзебезгә нәтиҗә ясарга тиеш. Әгәр дә шундый яшәеш булса, без бу дөньяны бүген дә калдырып китәргә әзер. Инде бу дөнья мәңгелек түгел, ләкин бу дөньяда мәңге яшим дип дөньяны куарга кирәк. Дөньяның байлыгын алырга кирәк, комсызланмаска, гадел булырга.
Аллаһ биргәнне сөйенеп кабул итәргә һәм инде әлбәттә Аллаһ Тәгалә биргән сынауларга түзәргә дә кирәк. Ягъни Раббыбыз Аллаһ Тәгалә биргән сынау, әгәр дә без туганыбызны югалттык икән, без нәрсә эшли алабыз соң? Әгәр дә без аны кайтарып ала алсак, әлбәттә без бөтен булганыбызны бирер идек. Ләкин без аны эшли алмыйбыз. Шуңа күрә безгә фақат моның белән ризалашырга туры килә. Һәм безнең күңелдә әлбәттә шундый уй булырга тиеш. Алга таба мин атларга тиеш, алга таба мин яшәргә тиеш. Шушы туганым өчен мин нәрсә эшли алам дигәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәтеп калдырды. Шушы вафат булган туган өчен 3 төрле гамәл ул югалмый, ул бетми. Аның бу дөньяда әгәр дә садақатул җария, ягъни кылып калдырган изгелекләре, өлеше кергән мәчет, мәдрәсәләргә, изге юлда, яхшы юлда тырышлыгы, хезмәте кергән икән, бу аңа савап булып барып тора. Икенчесе хәерле гыйлем, әгәр дә ул биргән икән, бу аның өчен барып тора. Һәм өченчесе безнең дуалар, туганнарының, якыннарының, балаларының дуасы. Без нәрсә эшли алабыз андый кеше өчен? Без аның өчен дуа кыла алабыз. Я Раббым Аллаһ, син аны җәннәтле ит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның күршесе ит һәм безгә дә барлык туганнарыбыз, якыннарыбыз белән шунда ахирәттә безгә бергә күрешергә насыйп ит. Бу дөнья вакытлыча, бер ишектән кирип, икенче ишектән чыккан шикеллек. Ничә ел яшәсәк тә, 30, 40, 50, 60, 70, 80 артка борылып карасаң, әле кичә генә шикеллек. Шуңа күрә 3 көнлек дөнья ул вакытлыча. Без моны дөрес аңларга һәм дөрес кабул итәргә тиеш. Күпме генә яшәсәк тә, без яшәп туймаячакбыз, ләкин ахирәт тормышы мәңгелек, без шуңа омтылырга тиеш. Һәм инде Аллаһның җәннәтенә өмет итик, югары әгълә фирдәүи җәннәтләр сырыйк. Раббыбыз Аллаһ һәрберебезнең күңелләребезгә иман байлыгы бирсен һәм ахирәттә үзенең җәннәте белән сөендерсен. Амин. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.